Кунак килсә, ит пешмәсә, бит пешә дигән мәкаль бар безнең халыкта. Музыкаль бейеклек хит парадының резидентлары әлбәттә ашарга пешерә беләләр. Ләкин билгеле, ашарга пешерү осталыгы тәҗрибә таләп итә. Бүгенге тапшыруда без артистларның беренче пешергән ризыклары турында сөйләшербез. Сезнең белән мин Ранил Нуриев һәм без TMTV каналының мөһим музыкаль бейеклек хит парадын башлап җибәрәбез. Ләйсән Гимаева үзен пешекче ролендә беренче тапкыр беренче сыйныфта сынап караган. Бәләкәй җырчы әнисе эштән кайтуга коймак пешерергә булган. Беренче эксперимент бик үк уңышлы булмаган, чөнки Ләйсән барлык коймакларны көйдереп бетергән. Җырчы өчен әлеге тәҗрибә онытылмаслык булып калган. Бүгенге тапшыруны Ләйсән Гимаева ачып җибәрде. Димәк, кызганычка каршы, ул бүген музыкаль бейеклектән төшеп калуны аңлата. Сөюле язмышым җырын тапшыру кысаларында соңгы тапкыр тыңлабыз. Сөюнең нурлысын, татлысын, жылысын, тик синең қойныңда татыдым. Тормышым түгәрәк, мин анда күбәләк, син шәшкәм гөлемнең алтыны. Хит парадыбызда өр-яңа резидент бейеклек өчен кызу көрәштә аның җыры нинди үрләр яулар һәм нинди урыннарга лаек булыр. Монысын вакыт күрсәтер, ә мин сезгә яңа резидент белән танышырга тәкъдим итәм. Йөрәгемнән кайнар хисләр, ургылы бага ага. Синең өчен генә яшим, шушы якты дөньяда. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Елмаюың кояш нуры, борчуларыма дәва. Әник ялындырган буласың, йөрәккә ясап яра. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Яратсаң син газаплама, пышылда құлағыма. Йөрәк күлгә әйләнә бит, сулар сип ялкынына. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Килче кил тутып кара. Килче кил тутып кара.
Хит-парадыбызның биекликкә илткән баскычларын бергәләп билгели башлый. Һәм сүзне Рафаэль Латыйповка тапшырыр. Ашауга килгәндә Рафаэль әфәнде бердән әзберек түгел. Нәрсә бирсәләр, шуны ашый. Ә инде ризык әзерләүгә килгәндә пешекчелек өлкәсендә зур осталыгым бар дип ялганлап тормыйм дип көлде җырчы. Рафаэль Латыйпов бүген хит-парадыбызның 9-нчы урында. Bir yılmayıp qaradın nige Partayıp min gaşıkmın, gaşık yüzüne Ömür ütse de, şallar tırse de Üzünü siyem, partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Kartlık jitse de Şeşlerime ak düşer Yıl ötken sayın Birge canım yeşikşe Ömrünün melin Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Vartlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Turmuşumuzun bizim suyu yaltını Yep-yeşerli günler Bakıp dügelimi Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Vartlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Kartlık jitse de Жеңел юллар эзләмәгән Ландыш Нигъмәтҗанова пешекчелеккә килгәндә дә гадилекне сайламаган. Җырчы беренче тапкыр торт пешергән һәм үзенең дә гаҗәбенә торт бик яхшы килеп чыккан. Ландышның буй-сынына карасаң, ул һәр чак диетада утыра дигән нәтиҗәгә килергә мөмкин. Ләкин бу дөрес түгел, дуслар. Аллага шөкер балаларым бар, ә билгеле балалар тынга бирми. Алар артыннан йөгерсәң, тазарып булмый ди Ландыш Нигъмәтҗанова. Ул бүген хит-парадыбызның 8-нче урынын яулый. Иркем йөргән серле бакчаларда кызыл чәчәк алып кулыма мәхәббәткә юрап тажын
шешек мәхәббәт билгесе, кулларыма җыеп алыйм да, чыгам иркен юлларыңа кабат, сөюеңне сынап карыйм да, ярата, яратмый, ярата, яратмый, юк бу чәчәк дөрес аңлатмый, мөмкин түгел иркен яратмый, яратмый, ярата, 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 менә монысы дөрес аңлата, йөрәк сагышларын тарата, менә монысы дөрес аңлата, йөрәк сагышларын тарата, йөрәк сагышларын тарата. Узган атнада гына биеклек өчен көрәшкә Альбина Апанаева аяк басты һәм хит парадыбызда катнашуны 7нче урыннан башлап җибәрде. Тапшыруыбызның бүгенге темасына килгәндә, хатын-кыз ашарга пешерә белергә тиеш ди Альбина. Моның белән әлбәттә килешми мөмкин түгел. Син минем матур кызым җыры белән сезнең экраннарда Альбина Апанаева.
Ничек уйлыйсыз, дуслар, музыкаль бейекликнең чираттагы резиденты Илназ Гарипов беренче тапкыр нәрсә пешерде? Юк, ул йомырка да бәрәңге дә кыздырмаган, аш та пешермәгән. Илназ иң беренче бармагын пешергән. Нәкъ менә шул мизгелдән ул пешекче булмаячак икәнен аңлаганда. Шуңа карамастан җырчы 2 тапкыр TMTV каналының тәмле көрәш тапшыруында катнашып, икесендә дә җиңү яулады. Безнең хит-парадта Илназ әле лидерлар өчлегенә менеп җитмәде, ләкин әле аның барысы да алда. Nişin deyip sırama Öşrattım da yarattım Sina aşık bulganımna Sizmişi de kolganman Nişikene tırırsam da Seni unuta olmadım Hazır indi sensiz yaşayıp Olmağımda anladım Sen benim sonlu tutalışım Yürek seni üzüldü Niye şimdiyim sırama Yaradım bete gitti Sen benim sonlu tutalışım Yürek seni üzüldü Niye şimdiyim sırama Yaradım bete gitti Bir haber kilse eğer Sen yaşayan taraftan Yaxşı keyif belən tulub Qızarıb ota hər dan Nişik kına tırırsam da Seni unuta olmadım Hazır indi sensiz yaşayıp Olmağımda anladım Sen benim sonlu tutalışım Yürek seni üzüldü Niye şimdiyip sırama Yaradan bete gitti Sen benim sonlu tutalışım Yürek seni üzüldü Niye şimdiyip sırama Yaradan bete gitti Sen benim sonlu tutalışım Yürek seni üzüldü Niye şimdiyip sırama Yaradan bete gitti Sen benim sonlu tutalışım Yürek seni üzüldü Niye şimdiyip sırama Yaradan bete gitti Sen benim sonlu tutalışım Yürek seni üzüldü Niye şimdiyip sırama Yaradan bete gitti Sırama, sırama Yaradan bete gitti Менә дуслар, хит-парадыбызның уртасына да килеп җитте һәм 5нче урында бүген Илмира Сөләйманова. Җырчыны пешерергә әнисе өйрәткән. Илмираның беренче ризыгы пилмән. Җырчы гомумән ашарга пешерергә ярата һәм әлеге эшне ул бик яхшы башкара. Җырчының гаиләсе итле ризыклар яратканга, Илмира үзенең ризыкларында күбрәк ит кулланырга тырыша икән.
Düşlerime bağlı büttü yaz ile Biz kavuşkanlar günlerde yaz idi Devge bülek şeşekler beylemleri Başlarımın şulşa eğlengenleri Devge bülek şeşekler beylemleri Başlarımın şulşa eğlengenleri Taşı sular kağadulukun Baytarıp yarlarına Baytardın mini mehebet Behteli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazlara sayın yamardı Yeşik ömrünü yaz edip yaratılıp Yeşik ömrünü yaz edip yaratılıp Siz geldik sayrı kışlar dallarda Paralap sayrar şimdi tuğanalarda Biz birge bir şuna yaptık onlarda Yaratabız şuna matır yazlarda Biz birge bir şuna yaptık onlarda Yaratabız şuna matır yazlarda Taşı sular kağadulukun Baytarıp yarlarına Baytardın mini mehebet Behteli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazılara sayın yamardı Yeşik ömrünü yaz edip yaratılıp Yeşik ömrünü yaz edip yaratılıp Yazlar yaz ikenini görmedim Sensiz nazlar naz ikenini bilmedim Benim yazım sen ikensin sen gene Senin yazın men ikenmin men gene Benim yazım sen ikensin sen gene Senin yazın men ikenmin men gene Taşı sular kağadulukun Baytarıp yarlarına Baytardın mini mehebet Behteli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazlara sayın yamardı Yeşik ömrünü yaz edip yaratılıp Yeşik ömrünü yaz edip yaratılıp Kulinariya temasına kelgende şahsen men özüm zor fanat. Bala şaqtan uq pişikçilik өлкәсендә экспериментlar куяйдым. Үземнең беренче ризыгымны хәтерләмим, ә менә беренче тапкыр туңдырма ясаганымны бик яхшы истә тотам. Ничек килеп чыкканын әлбәттә мин хәтерләмим, ләкин әти-әниләрем мактый-мактый ашаган булдылар. Әле дә булса зур теләк белән ашарга пешерәм.
әмма мин теләгәнчә килеп чыксын өчен аш бүлмәсендә мин бер үзем генә булырга тиеш. Әгәр дә янымда хатын-кыз булса, мин читтәрәк булырга тырышам. Чөнки миңа калса, аш бүлмәсе хатын-кызларның идарә итү урыны. Минем өчен әллә ниләр эшлисең, миңа ни кирәген син бит белмисең. Теләсәң кояшны, ай йолдызларны ал, ләкин син күктә булсаң да кеше булып кал. Син генә язмышыңның түрендә, син үзең кояш, күңелеңнең күгендә. Син генә яшә елмаеп көлеп, син ул бер генә юк бүтән синең кебек. Килерсең мәхәббәт җилкәне белән, яхшылык һәр вакыт җиңгәнен беләм. Теләсәң кояшны, ай йолдызларны ал, кайларда гына булсаң да кеше булып кал. Син генә язмышыңның түрендә, син үзең кояш, күңелеңнең күгендә. Син генә яшә елмаеп көлеп, син ул бер генә юк бүтән синең кебек. Теләсәң бары да синеке булыр, байлыгың, муллыгың гел ташып торыр. Теләсәң кояшны, ай йолдызларны ал, ләкин кем генә булсаң да кеше булып кал. Син генә язмышыңның түрендә, син үзең кояш, күңелеңнең күгендә. Син генә яшә елмаеп көлеп, син ул бер генә юк бүтән синең кебек. Син генә язмышыңның түрендә, син үзең кояш, күңелеңнең күгендә. Син генә яшә елмаеп көлеп, син ул бер генә юк бүтән синең кебек. Шулай итеп, дуслар, хит парадыбызның лидерларына да килеп җиттек. 3нче урында җырчы Алсу Әбелханова. Мин балачактан ук баллы ризыклар ашарга ярата идем. Шуңа да беренче пешергән ризыгым торт иде дип искә төшерде Алсу. Баштан ук бик яхшы килеп чыкмаса да, аннары тәҗрибә белән җырчының осталыгы да арткан. Хит парадыбызның 3нче урында торт остасы Алсу Әбелханова. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, үзләргә үләннәр шупканнар. Тик ялгыз йөрәкләр, якын дус кирәккә, бер-берсен үзләргә чыкканнар. Өндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Өндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган,
Тик беләм дөньяда син барым. Язмышлар сулыга, ятларга юлыга, үкенеш яндыра бәгырне. Сукмаклар чуалган, адресылар югалган, йөрәккә бары син кадерле. Ягымлым хәбәр ит, кайда син, каякта. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, Кирәк мәхәббәт сагында. Ягымлым хәбәр ит, кайда син, каякта. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, кирәк мәхәббәт сагында. Сукмаклар чуалган, адресылар югалган, үзләргә үләннәр шытканнар. Тик ялгыз йөрәкләр, якын дус кирәккә, бер-берсен үзләргә чыкканнар. Өндәшеп зарыгам, кайда син, тиң ярым. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, беләм дөньяда син барым. Өндәшем зарыгам, кайда син, тиң ярым. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барым. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барым. Әниләрең эштән кайтуга куандырыр өчен нәрсә пешерим дип баш ватасыңмы? Мөнир Рахмаевтан үрнәк ал. Татар эстрадасының энерджайзеры карабыдай боткасын пешергән. Беренче тапкыр пешерүгә карамастан бик тәмле килеп чыккан иде. Гәрчә карабыдай боткасын пешерү зур белемнәр таләп итми дип искә төшерде Мөнир. Ул бүген хит парадыбызның 2нче урын яулый. Әйтерсеңлә күзгә карап, хушлаша кебек яшьлек, ә күңелдә булган дәртем 18дәге кебек. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га йөрәк калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәү рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га йөрәк калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәү рәхәт дуслар булганда. Шаулы дәртле яшьлегемне һич җибәрәсем килми. Ияреп яшьлек картының күз яшьләрем тәгәри. Ияреп яшьлек картының күз яшьләрем тәгәри. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га йөрәк калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәү рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га йөрәк калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәү рәхәт дуслар булганда.
olmagan. Kişte bir şılmayım 60 olsa da yaşa bir rahat dostlar bulganda. Amin 50 yaş 30 olmagan, lekin 30'ga yırıp kalmagan. Kişte bir şılmayım 60 olsa da yaşa bir rahat dostlar bulganda. Kişte bir şılmayım 60 olsa da yaşa bir rahat dostlar bulganda. Yaşa bir rahat dostlar bulganda. Yaşa bir rahat dostlar bulganda. Тапшыруыбызның лидеры Иркә 8 яшендә аш бүлмәсенә кереп, җиңнәрен сызганып коймак пешергән. Беренче 3 таба ашарга ярамаганлыктан чиләккә киткән, ә менә калганнары бик тә уңышлы килеп чыккан. Хәзердә Иркә 2 көннең берендә коймак пешереп тора икән, һәм ул пешергән коймакларны гаиләсе бик яратып ашый. Иркәне лидерлык белән котлыйбыз һәм аның соңгы арада зур популярлык яулаган Сандугачым җырын тыңлыйбыз. Сандугач тал тирәгендә маңлана минем кышым, минем кышым. Миннән ерак-еракларга киттеңме әллә очып, әллә очып. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачтай мин моңланам, син сөеклем кайларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда, айларда. Сандугачым талларда менәр идем айларга, айларга. Сине көтеп яна йөрәк кайларда, син кайларда, син кайларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачтай мин моңланам, син сөеклем кайларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда, айларда. Кышым сайрый өзлә йөрәк, уйларым синең хакта, синең хакта. Сине кетем кайт яныма, калма бәгърем, син ятка, син калма. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачтай мин моңланам, син сөеклем кайларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда.
Шундый күңелле мизгелдә саубуллашыр вакыт җитте, дуслар. Сезнең белән эфирда музыкаль биеклек хит парады булды. Эстрадабызның иң популяр җырчылары турында кызыклы мәгълүматларны сезгә музыкаль биеклек хит парады җиткерер. Һәр якшәмбе кичке 6-да әлеге студияда сезне көтеп калам мин, Ранил Нуриев. Очрашканга кадәр пока.